بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبت ياسب الغن الله اسم بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسان باشكورستان وكيلدگه هم باشكورستان تطرلار ملي مدني افتنومي سنن بيك اسلام تغليمتنه باغشلانغان ديني اجتماعي پروگرام سنن بغنگه شغرلشن تقديم تبس السلام عليكم غزيز ملت Бутаңнар, бұй ертелер, тұрмыш сақны бізге мұқаддас күш болып кірсін де асыл мақсатыбыз Аллахдан алып халқыбызының ұллары һәм қызларына еріштіруілер насип әйләсін деп дұғалар қылмақтабыз. Милләтіміз кішілік дүниесінің ең бұрынғы шәрәфлі милләтлерінен бірсі. Біздің халқыбызның тарихы да мағрифәт, ғылым, мәдәният үрнәкләре белән тулы булган бабаларыбызның шанлы каһарманлыклары белән тулы. Хәбәрегез булсын. Бу көннәрдә бөтен дөнья татарлары конгрессының рәисе, Татарстан хөкүмәте премьер-министрының урынбасары Василь Габдулгаяз улы Шахразиев республикабызга килде. Шарафлы қонағыбызны Пәрім үлкәсінің шекләрендә бөтен дөнья татарлары конгрессының Башқұртстан вәкиллеге жетекшісі Альфред Амирулы Дәулетшин қоршылады. Балташ районы түбегендә халқыбызның шағирләре насихат иткәнчә жирнең қағылған сайын құбыла құйла йоршығы қатламлары арасыннан татар шыға. Татар шыға фазилетін исбатлап Василь Габдулгаяз улы Батырша музейінда болды. Аннан соң қонақларыбыз Дүртөйлі шәһәре милләт анабыз Фаузия Қазыханова яшәгән йортқа юнәлделәр. Бұл хақтағы мәғлүмәтләрне Миләүшә Латыпова әзерләгән репортажда тәкъдим итәбез. Шушы башлангыч бөлімне туплағаннан соң Тайсуған мәдрәсәсенә юнәлә. Василь Шайхразиевның Башқұртстандағы іш сәфәрі Балташ районының Иске Балташ ауылынан башланды. Биредә қонақлар публицист Мулла Габдулла Галиев Батырша музейі белән танышты. Габдулла Галиев урыс хөкүмәтенең христианлаштыру сәясәтенә каршы килеп, 1755 елда мөселманнарны баш күтәрүгә өнди. Урыс империясы тарафыннан баш күтәрүләр басыла һәм милләттәшебез каторгага җибәрелә. Аннан исән кайтмый. Менә чын күңелдән тәбрик итәбез. Аннары инде костюм булган әлеп куеп Сезгә әгәр дә мөмкин булса, мин аны тапшырыр идем үземезнең исеменнән. Менә безнең егетләр, бик зур рәхмәтләр, саулык, сәламәтлек теләп. Дүртөйлө шәһәрендә яшәүче халык мәгърифәт личнигы, хезмәт ветераны Фәүзия Казыхановага Милли шура рәисе Бөтендөнья татар конгрессы медале тапшырды. Милләттәшебез татар телендә уку методик комплексларының авторы. Былтыр Фәүзия Казыхановага 80 яш тулды. Жан исәп алабыз дип, значит, үзебезнең арада да, дуслар арасында да дуслыкны бозмаска кирәк. Ул үтеп китер ул. Аннары ничә китеп без бер-беребезнең күзебезгә карарга тиешбез. Шуңа күрә дус булып, матур итеп, бәйрәмгә барган кебек үткәреп китәргә кирәк. Уфада Василь Шайхразиев татар активистлары белән очрашты. Чарада Башкортстан премьер-министры урынбасары Азат Бадранов та бар иде. Җитәкчеләр ике республиканың хезмәттәшлеген ныгыту мәсьәләләре хакында фикер алышты. Шулай ук Кушнаренко районында Даян Мурзинга һәйкәл кую турында сөйләште. Татар активистлары исә үз уй-фикерләре белән бүлешергә ашыкты. Филология фәннәре кандидаты, доцент Илсур Мансуров фикеренчә, татар яшьләре белән актив эшләү зур нәтиҗәләр бирә. Безнең теге татар бүлегендә укымаган, ә башка юнәлешләрдә укыган кызларның, егетләрнең дә милли чараларга килүләрен, без үткәргән чараларга килүләрен күрәбез, беләбез, аларны чакырырга тырышабыз. Мөмкин кадәр без үзебезнең факультетта үткәрелгән чараларга башка факультетлардагы булган студентларны чакырырга тырышабыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Башқұртстан телевидениесында 20 ел Райхан тапшыруын алып барған Халиса Мөхәммәдиева республиканың Үзәк телеканалына татар тіліндегі тапшыруыны қайтаруын сұрады. Менә бер генә файдасы булса да булыр иде безнең татар телендәге тапшыруларның Башкортстан телевидениесендәге. Чөнки ул рәсми телеканалда, дәүләт телеканалында. Һәм
Onda çıkış yasağın kişiye nindi de ışanış kubrek sıman. Çünkü internet bugün telesenin de blogger utra alanda. Emelakin mina minim kuresim kile uzimnin tuğan tele radio kanalımda. Tuğan tilimde hem tuğan respublikamnın belki hem tuğan halkımnın fikrin. Mina şunun için kerek dip isäplim bik tä tapşırıp bizge özibizge. Эш сафарының 2-нче көнендә Казан делегациясе Уфада Нур татар дәүләт театры бинасы каршындагы мәйданда урнаштырылган бөек татар шагыйре Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салды. Шулай ук Уфаның Җиңү паркында 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гәрәевнең каберенә чәчәкләр салу тантанасы да оештырылды. Васил Габдулгаяз улы Шахразиев Millet meclisimiz barışında, indi Respublikamızda 30 yıl devamında hizmet kursetken Ümit gazetesinin hizmetkarlarına büleklerini tapışırdı. Hem nasihatlerinde gazet okuşular, her vakitte de televizor korab yatışılar üstünden yetekşilik iteşekler, alar üstünlük alaşakları hakkında beyan etti. Hem de kanatlı fikirler, kitaplarda kişi yazmışı, kişilerde kitap yazmışı deyip kitapka muhabbet, ülfet etubiz hakkında beyan etti. Tantanalı utrışını tağda nurlandırıp, Başkırtistan hükümeti Premier Ministerinin uğran basarı Azat Şamilulu Badranov çıkış yasadı. Поддерживаем и газету «Ümit», и активно всегда подключаемся к переписной кампании. Вот. Благо, что у нас газета «Ümit» одна из самых массовых, подписка у меня очень хорошая. И вот сейчас мне передали обращение по поводу Зия Камали. Там у нас Эльза Маулимшина, конечно, бьется вот за этот сруб, который уже 2-3 экспертизы показывают, что, ну, да, это когда-то принадлежало Зия Камали, но культурной ценности не представляет. Вот. Вместе с тем, на мой взгляд, вклад Зия Камали в развитие двух наших народов и двух наших республик, он огромный, уникальный, и существуют иные меры по увековечиванию памяти, сохранению памяти, возрождению имени. Давайте будем издавать литературу соответствующую, проводить конференции. И чем очень хорошо, что вы это обращение сейчас дали, Зия Камали как раз наверное, та фигура, которая сближает и объединяет вклад действительно и Мадраса Галия, и его деятельность. То есть и когда он жил, работал и занимался просветительством, я думаю, что он не делил ни татар, ни башкир. Вот. Мы, безусловно, такие личности должны поддерживать и возрождать эту память. Особенно, может быть, как раз-таки это станет нашим таким региональным событием к 1100-летию принятия ислама. Вот. Следующий год, как вот было обозначено, у нас 30-летие Всемирного конгресса татар. Предлагаю совместно провести праздничные мероприятия у нас на региональном уровне. Я обращаюсь к руководителю регионального отделения ВКТ. Давайте работать. Любые конструктивные предложения и конструктивная критика нами принимается. Россия готова взаимодействовать, общаться. Туған негізінің ішігін ашқашта тынып алдым. Йырт түшеміндегі сертіме бүтін ұйымна алды. Көз алдына келді бешірік 6 бала ұясы. Бұ ұяның жылалығын шында ешәп тұясы. Бешікні тибіреткен сайын әнкен меға сөз қатқан. Мені татарша ұйқылатқан, әм татарша ұятқан. Мен күлгенмін, елағанмын, өзімше жырлағанмын. Онамша тілімні ашып, сөзлеріні сырлағанмын. Мені бәлі өмінен қалған сертмен қазір ел еті.
татарша килерге әзер, бишеген генә көтә. И туган тел, и матур тел. Газиз милләт, инде Рабиул әвәл, сөйкле пайгамбәребез Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәләмнең туган ае үзенең соңгы көннәренә якынлашты. Кешелек дөньясының тоҗы, ике дөнья бәхет сәгадәтебезгә сәбәпче булган сөйкле пайгамбәребезнең туган көне белән шәрәфләнгән, бизәлгән бу ай сезнең күңелләрегезгә юаныш китерсен. Бу җиһанда кылган эшләрегез изге булсын. Мәңге яшәгез Мөхәммәд өммәтләре дип дуалар кылмактабыз. Саллаллаһу алейка я Мөхәммәд. Җаным фида булсын синең юлыңда. Исеме матур. Үзе матур. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Гасырларның, дәврләрнең, дөньяның һәм ахиретнең бөтен низам һәм барлыгын иң балих шәкелдә белдергән нәбиләрнең дә шафагатчысы булган пайгамбәребез хуш киләсен бу җиһанга ахлан ва сахлан мархаба я мархаба мархаба Йомгакны сүткәндә табыла яңара язмышлар Үкене, үкене кайтмаслык еллар бар Яшьләргә чыларган ялгышлар Утырмыш яшеннәр сызган Шатында, хөмірнің атында Кетесі аманда шабышыла Дүйгеніне жіл кетті Үткеннәр үзіннән Табылған қәдірлі табышла Утырмыш яшіннәр сұзған Шырланмай шырларда Маңайып баласын Утыларда янаса Тойғанда үткенде яраса Сызлатмаз ишинге Жанны бу халаты Бары бен Девасын табасын Утырмыш яшиннән
сызған ел. Йылдызыдай атылған бір ара, өмірлер сулардай ағады. Бигімеге жылғанмай шырларда, бұтырмыз есімдер тұзған ел. Йылдызыдай атылған бір ара, шырланбай шырларда, бигімеге шырланбай шырларда. Ұлық пайғамбарымыз, жиһан тахтының хүкімдары, ақылның һәм мәғрифәтнең султаны, ғилем бакчасының беренче җимеше, дөньяның һәм шикләренең әфәндесе, хуш киләсең бу җиһанга. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында тагы да очрашулар насыйп әйләсен.